Так, салам достар. Келем мына. Үйден прогуляция итәргә китеп барам. Бүтін яфраклар кызара, соргая, әйләнешле, короче. Кешеләр гуляют. Киттем әле мин Декатлон ягына. Рыбачат люди. О! Кто-то как шабинде. Блять, йоклый киләсез, сука, төнгә хатлы, блять. Укламагач. Байдаркада йөриләр бөгелме? Вообще. Берсе вообще плавает анда. Вон люди загорают. Жара. 20 градус почти уже.